Хәзер без Зулкаданың соңгы көннәрендә менә хәзер Зулхиджәнең беренче 10 көне башлана. Шушы көннәрдә изгелекләрдән инде ул Курбан чалу, кардәшләрем. Курбан чалына 10нчы көнне иртәнге намаз укыгач, кояш соңгы ераклыгында күтәрелгәч, биеклегендә күтәрелгәч, мөселманнар чыгалар гаит намазына, бәйрәм намазына, намаз укылып беткәч, Курбан чалына. Моңа күрсәтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм сүннәте. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм үзе ике ак мөгезле тәкә шалды. Берсе үзенең өммәте исеменнән, икенчесе үзенең гаиләсе исеменнән. Ягъни бу Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләмнән килгән ныклы сүннәт һәм Аллаһ Тәгаләгә яраткан эшләрдән. Ләкин шуны искә төшереп китү кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм моны безгә үзе хәбәр бирде сахих хадистә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтә: "Агар да 10 көн керә икән, һәм берәрегез Курбан чаларга теләсә, үзенең чәчен, үзенең тиресен алмасын. Ягъни үзенең тәнендә булган бер тиресен дә куптарып алмасын, тырнагын да кисмәсен, чәчен дә алмасын, кырмасын да. Шуның өчен инде кем ниятләнә икән Курбан чаларга, инде кеше алдан уйлау кирәк, кеше алдан инде әзерләнү кирәк бу хәлгә. 10 көн кергәнче, Зулхиджәнең 10 көне кергәнче алдан ук инде кеше үзенең чәчләрен, мыекларын, кыскартасы җирләрен инде кыскартып бетерә, тырнакларын кыскарта, хәтта 10 көнендә кыскарта алмый торган хәлгә җиткәнче.